Ядның беренсе айында Аркавыл авылында гомер итүсе туганыбыз, апайыбыз, кызым Зөлфирә Ким кызы Абдуллина 55 яшьлек юбилеен билдәләй. Ошай канлы уга иң изге хисләребезне, йөрәк йылыбызны yetkерәбез дип башланып китә киләһе хат юлдары. Зөлфирә Ким кызы Ямле Салават районы Хозур табигатьле Мәсетле авылында 1964 елның 25 март айында дөньяга килеп матур тәрбия алып үскән якыныбызның күркәм сифаттарына хокланмау мөмкин түгел. Әсәне терәк, тырыш булып үтә ул, ипле, ихлас, ярдәмсыл, матурлык ярата. Туган янле булуы, уңганлыгы, уның булмышының бер сагылышы. Бәләкәй сагыннан ул откыр, уңган, һәләтле кыз, яхшы билдәләргә урта мәктәпте тамамлагач, үзенең хыялын тормышка ашыру өчен Өфөгә юллана. 1981 елда уңышлы имтихан тотып, Башкорт дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетында белем ала башлай. 5 ел дәвамында иҗтимагый эшләрдә лә әүдем катнаша. 1986 елда Башкорт дәүләт педагогия институтын яхшы тамамлагач, хезмәт юлын Салават районы Харгамыш 8 еллык мәктәбендә башлай. Хәзерге вакытта 25 ел дәверендә газ җәмгыяте оешмаһында эшләй. Эшен яратып, бар күңелен халып башкара. Тугандарына һәр вакыт ярдәм кулы һудырга әзер. Көчле рухлы, итәгатьле булуы күңелдәрдә хоклану хисе уята. Уңган хужабикә, киң күңелле, якты йөзле, изгелекле, алсак, сабыр хылыклы кеше ул Зөлфирә Ким кызы. Сәскә үстергә, бакса ултыртырга ярата. Тормыш иптәше менән бер ул һәм бер кыз үстерәләр. Бүгенге көндә улдары Илшат Өфе дәүләт авиация техник университетының 3-нче курс студенты. Кыздары Зарема Рәми Гарипов исемендәге гимназия-интернатында 11-нче класста укый. Гомер мизгеленең гүзәл байрамында кадерлебезгә корыстай һаулык, озын гомер, ак бәхеттәр теләйбез. Барлык хыялдарың тормышка ашһын. Изгелектер күреп, шатлык куаныстар кисереп, барыбызды ла хокландырып яшәргә язһын һиңә. Ныклы сәламәтлек, күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы, ак бәхеттәр юлдаш булһын. Иртәләрең кояшлы, көндәрең аяз, кистәрең айлы, уйларың якты, күңелең тыныс булуыңды теләйбез. Балаларыңдың, якындарыңдың күңел йылыһын тоеп, изгелектерен күреп яшә. Бер-беребезгә таяныс булып, татулыкта, мул тормышта Ходай яшәргә насыйп итһен. Һәр яңа көн бәхет алып килһен, алһу таңдар күмһен шатлыкка. Шатлык дәрте янһын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Иң ихлас, якты теләктәр менән Хурам Шындар гаиләһе Азат, Таңһылыу, Регина һәм әсәегез Шәүрә. Якындарыгыз һеҙгә бүләк итеп Бибисара Азаматова башҡарыуындағы Йәшәргә лә әле йәшәргә йырын ҡуйыуҙы үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Ömürlerde oytar yıllar hanay una sağat minutlar. Ömürden de udun nider bar hum, ömürden de kıtka nider bar. Ömür bere uykav tugul ömür, yaşın nerede gerek yaşlarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşarga lele yaşarga. Ömür bere uykav tugul yaşın nerede gerek yaşlarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşarga lele yaşarga. Bilmeydi onun kaderlerin, yugurip kenne utip gittavul. Yüdü bizge yırsıktar hala, sesi bizge saldar kertavul. Ömür bire uykav tugul ömür, yaşın nerede gerek yaşlarga. Şul ömürdün kaderlerin bilip, yaşarga lele
яшәргә. Ömür берәү икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кәрәк яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә әле яшәргә. Көйләрдең дә моңы бетеп бара, төсләрдең дә төсе югала. Нидер булды икән был гомергә, нидер булды икән дөньяга. Гомер берәү икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кәрәк яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә әле яшәргә. Гомер берәү икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кәрәк яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә әле яшәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә әле яшәргә.